Өйгә шунда эшләмә һәм мин оны икенче дәрескә алып киләм дип, или общежитиеда калдырам дип әйтәм. Өйгә шунда эшләмәдем, чөнки кунакта булдым. Вакыт булмады инде. Мин моны кисә медцентрда яттым. Шуңа күрә мин өйгә шимдә эшли алмадым. Башым бик авыртты. Менә шуңа өйгә шимдә эшләмәдем. Гафу итегез инде. Ике билдәһен алһам, ну шулай килеп сыкты инде, ни эшләйм. Дәфтәрде өйдә калдырып тиңдә куям. Өйгә эшләмәһәң, дәрестең башында укытучыга барып, эс авыртып сыгып китәң дә куяң. Өйгә эшемде эшләп өлгермәнем, чөнки өйдә свит булманы дип әйтәм укытучыларга. Минең әсем авыртты ла, больницага бардым да, шуннан һоң сыгарма өйгә шунда эшләмәй дип әйттеләр дә, эшләмәдем дә куйдым. Мен өйгә эштә аңламадым. Сынлап тырыштым. Әйдәге дәрестән һуң мин һеҙҙең менән эшләп ҡарайым. Өйгә эшемде эшләмәһәм, мин түңәрәктәрҙә булдым дип әйтәсәкмен мин. Мин өйгә эшләмәгән вакытта укытучыларга әйтәмен. Берәһендә әйтәмен авырыным дип, берәһендә просто әйтәмен, мин эшләмәм, гафу итегез. Кисә ретроградный Меркурий булды, шуңа эшләп өлгермәдем. Ну, шулай итеп әйтәм. Гафу итегез, икенче дәрескә алып киләм. Мин өйгә эшләй башлагайным да, нидә ятакта свитте һүндерделәр һәм йоклап киттем. Ике билдәһен алһам, мин үкереп елап утырам дәрестә. Ну, оныттым инде. Ни эшләргә инде? Касан төзәтергә була дип карыйм. Төзәтергә булһа инде. Мин бер нәмә лә әйтмәйм, тик бер һүзем дә сыгармайм дәрестә.